Кызлар, мен bir бик яхшы әйбер өйрәндем бит әле. Сезгә дә өйрәтәсем килә. Муз сугы торт ясап карыйбыз бүген бергәләп. Сез дә өйрәнә аласыз, карап торасыз. Декретта тегият мен онлайн курс үттем. Хәзер Алла бирсә. Ясап карыйбыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шулай заливать етесіз. Ең қызық жері. Қазір бұл шедевр тортны бик матур итеп безейбез. Şunda bek matır yürek kelip çıktı bunu. Nişik? Безейік әлі. Біздің торттыбызны. Şəbit edilətə bir konsert həm faydalı ең mühimi. Красота страшная сила дейлер мәлі. Шыннан да шулайдыр. Бигрәк матур килеп чыкты. Язылыгыз Альбинаға, алыгыз курсларны өйрәнегез, тик ятмагыз. Иң mühими файдалы һәм үз кулларың белән эшләгән әйбердән дә яхшысы юктыр дип уйлыйм. Ашларыгыз тәмле булсын.